أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыкларыбыз, хәмд сәнәләребез ихластан бер Аллаһка булса иде. Һәм дә сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның рух шәрифенә, күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез, дуга сәламнарыбыз даим ирешеп торса иде. Шулай ук дуга сәламнарыбыз пәйгамбәрбезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча әнбия һәм мөрсәлиннәргә, кыямәткә чалырга изгелеккә йөрүчеләрнең рух шәрифләренә һәм һәрберебезнең мөселман кардәшләрем, дуга мөтәбби ятучы, без дуга тиешле булган әрвахларыбызга ирешеп, алар да сөенеп, шатланып, бездә разый булып калсалар иде. Аллаһ Тәала шушы дин юлыбызда булуыбызны дәвамлы кылса иде. Шушы вагаз сөйләүчеләргә Аллаһ Тәала теләш кышлары биреп, тыңлаучыларга ачык зиһеннәр белән тыңлап, шушы вагазларыбыз сәбәпле һәрберебезнең иман байлыклары артып, шул сәбәпле тормышларыбызда изгелекләребез, гамәл гыйбадәтләребез артса иде. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Субхана ва Тәгалә юктан шушы галәмнәрне бар кылды. Һәм дә мәгълүм бер вакытта Аллаһ Тәала җир йөзенә Адәм галәйһиссәламны төшерде. Һәм дә Адәм галәйһиссәламнан җир йөзендә бик күп бәндәләр таралды, һәм инде бүген җир шарының кеше яшәмәгән җире дә юк. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала Адәмне яратканнан соң аның максатын да безгә белдерде. Һәм һәр пәйгамбәр аша Аллаһ Тәала шушы максатны җиткерде, ни өчен ул безне яратты һәм ничек без бу дөньяда яшәргә тиеш. Һәм дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аша да Аллаһ Тәала безгә үзенең ярату, безне барлыкка китерү максатын белдерде. Коръәндә Аллаһ Тәала әйтте: "Адәмнәрне ва җиннәрне яраттым үземә гыйбадәт кылыр өчен" диде. Мөселман кардәшләрем, димәк безнең бу дөньяда яшәүебезнең төп максаты балалар калдыру да түгел, ниндидер байлыкка ирешү дә түгел, дәрәҗәгә ирешү дә түгел. Төп максатыбыз Аллаһ Тәаләгә гыйбадәт кылу икән. Инде нәрсә ул гыйбадәт дигәнгә без кыска гына шундый җавап бирә алабыз. Аллаһ ризалыгын өмет итеп һәм Аллаһ разый була торган рәвештә кылынган һәр гамәл гыйбадәт булырга мөмкин. Инде гамәл нәрсә дигәндә, бу дөньяга килү, анадан туу безнең үстә булган бер гамәл булса беренче, һәм үлү соңгы гамәл, шуның ике арасында бөтен тормышыбыз гамәлләрдән тора. Без я укыйбыз, эшлибез, ашыйбыз, эчәбез, утырып торабыз, ятып торабыз, йоклыйбыз. Булар бөтенесе дә гамәлләрнең төрләре, мөселман кардәшләрем. Һәм дә инде әлбәттә гыйбадәт кылу дигәндә Аллаһ Тәаләнең безнең өскә йөкләгән зур фарызлары күздә тотыла. Димәк, без иң беренче тормышыбызда торгызырга тиешле гыйбадәтебез менә ул Аллаһ Тәаләнең фарыз гыйбадәтләре. Алар иманнан соң 4 гамәлдән тора. Беренчесе намаз, 5 вакыт көнгә, ураза, Рамазан аенда, байлыгым булса, хаҗ кылу гомергә бер тапкыр, һәм елга бер тапкыр малларыңның күләме, закат бирү яки садака бирү дәрәҗәсен уса, гошер, закат, анда фитр садакаларын, шу садакаларны бирү. Мөселман кардәшләрем, инде моннан күренә безнең бүгенге заманда, менә ахыр заман өммәте буларак, безнең төп бурычыбыз Аллаһ каршында кыямәткә хәл яшәгән кешеләрнең ул шушы 4 гамәлне торгызу беренче чиратта. Һәм инде калган ирекле гамәлләрдә дә без бу гамәлләрне Аллаһ ризалыгын өмет итеп, Аллаһ разый була торган рәвештә кылсак, аларны да гыйбадәткә әйләндерергә мөмкин. Мәсәлән, йокларга ятсак, йоклау ул ирекле бер гамәл. Әгәр дә инде моның өчен савап та юк, асылда гөнаһ та юк. Әгәр дә инде без шушы йокларга ятыр алдыннан дугаларыбызны кылып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ничек ятты, кыйблага дөрес итеп ятып, кулларыбызны дөрес Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям куйганча ятып, шушы савап өмет итеп ятып йоклыйбыз икән, асылда ирекле гөнаһ та һәм савап та булмаган гамәл безнең гыйбадәткә әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә без иң беренче чиратта шушы фарызларны торгызырга тиешбез. Монда бер нинди ирек тә юк, һәм инде калган гамәлләребезне дә гыйбадәткә әйләндерергә тиеш. Димәк, мөселман кардәшләрем, без тормышыбызны гомумән гыйбадәттән генә торган гамәлләрдән төзергә мөмкин. Инде хәзер Аллаһ Тәала безнең өскә йөкләгән 4 гамәлне аларын карасак, мөселман кардәшләрем, менә намаз ул иң зур иманнан соң иң зур гыйбадәт, иң зур бурыч, иң зур фарыз. Ул инде балигъ булса кеше һәм акыллы да булса, шул вакыттан аның өстенә фарызлыгы төшә һәм үлгәнче аның өстеннән төшми. Авыртама ул, сәфәрдәме ул, эшлиме ул, укыймы ул, кайда гына булса да, кайда гына яшәсә дә, бәндә намазын үтәргә тиеш. Һәм намазны калдырырга бер нинди сәбәп тә юк. Аллаһ Тәала бер нинди сәбәпне дә кабул итми. Димәк, без шулай әйтәләбез, Аллаһ Тәала безне гыйбадәт кылыр өчен яратты,
Һәм Аллаһ Тәала безне намаз укыр өчен, ураза тотар өчен, хаҗ кылу өчен һәм закат садакаларын бирер өчен яраткан. Бу төп гыйбадәтебез. Хәзер инде аларын карый башласак, закат, ашырларны без әгәр дә байлыгыбыз булса, мөмкинлегебез булса, шул вакытта гына ул безнең өскә төшә. Әгәр дә юк икән, син гомер буең закат үтәү синең өстә булмый. Бу фарыз синең өстә булмый. Мөмкинлегең бар икән, сәламәтлегең, акчаң бар икән, шул вакытта өстеңә фарыз булып төшә, аны бер тапкыр үтәдең, һәм ул синең өстән төшә. Акчаң юк икән, мөмкинлегең юк икән, бармыйсың һәм соралмыйсың да, синең өстә фарыз да түгел. Инде уразада елга бер ай гына тотасың. Анда да әгәр дә сәламәтлегең булса, мөмкинлегең булса, тотасың, булмаса, ул шулай ук өстеңнән төшерелә. Һәм шушы 4 гыйбадәт арасында намаз, мөселман кардәшләрем, төп гыйбадәт булып кала. Һәм шулай әйтергә була, Аллаһ Тәала безне гыйбадәт кылыр өчен яратты, Аллаһ Тәала безне намаз үтәр өчен, намаз укыр өчен яратты дип әйтергә була. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, кешенең күңелендә тузан бер теге хәтле иман бар икән, ул үзен иманлы бәндәләрдән саный икән. Дөрестән дә аның иманы күңелендә булса, телендә генә булмыйча, сөйләмендә генә, ул иң беренче чиратта намазны тормышында торгызырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, намаз ул динебезнең терәге һәм һәр эшнең хәерле башы диде. Мөселман кардәшләрем, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям башка гыйбадәтләрне әйтмәде, намазны аерып куйды. Намаз диннең терәге диде. Икенче бер хадисендә әйтте, күфрлек белән иманны аерып торучы нәрсә ул намазны калдыру диде. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, намаз минем күзләремнең нуры диде. Тагын бер җирдә әйтте, намаз ул мөэминнәрнең, мөселманнарның мигъраҗы диде. Мигъраҗ ул Аллаһ белән очрашу. Шулай ук кешенең тәкъвалыгын күрсәтеп торучы да һәм диненең камиллеген билгеләүче нәрсә дә ул намаз. Кеше бәлкем уразада тота башлагандыр, хаҗга да барып кайткандыр, ләкин әгәр дә без аның 5 вакыт намазын укымаганын белсәк, без аны берничек тә тәкъва дип әйтә алмыйбыз һәм дине дә моның бик түбән икәнен аңлыйбыз. Шуңа күрә бер кеше 5 вакыт намазын укый дисәләр, ишетсәк ул турыда, безнең ул кеше турында бу тәкъва кеше икән дигән фикер уяна. Шулай ук намаз укымаган кешене бу дини кеше дип әйтеп булмый. Һәм кеше намаз укымый икән, без әйтәбез, моның иманы зәгыйф. Намаз иң беренче чиратта кешенең иманының дәрәҗәсен күрсәтә. Икенче яктан карасак, намаз ул кичкенә генә бер бәндәнең, Аллаһ Тәала яраткан бер кулның үзенең бөек мәңгелек Раббысы белән якынаюы күңеле белән. Һәм дөньяда яшәгәндә менә бу якынлыкны, шушы Аллаһ белән бәйләгән җепне үзүдән дә куркыныч нәрсә юк, мөселман кардәшләрем. Намазның бөеклеге, Аллаһ Тәаланың аның бөтен нәрсәдән дә өстен икәнен күрсәтүе күренеп тора. Шуннан намаз Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мигъраҗ вакытында фарыз кылынды. Мөселман кардәшләрем, уразада, хаҗда, закатларда, башка фарыз гыйбадәтләрдә безгә аятлар белән җитте, яки Пәйгамбәрнең хадисләре белән җитте, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм җирдә вакытта. Намазны бәндәгә фарыз кылсын өчен Аллаһ Тәала Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үз хузурына күтәрде. Җабраил алейһиссәлам килә алмаган якынлыкка хәтле якынайтты Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне. Аның белән аралашу булды һәм шушы аралашуда Аллаһ Тәала Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең уммәтенә намазны фарыз кылды. Һәм әйтелә, 2 ук буе Аллаһ Тәаләгә якын килде. Ягъни 2 тапкыр без укны атып, шул озынлыкка, шуның хәтле якынлыкка Аллаһ Тәала килде. Җабраил алейһиссәлам да моңа якын килә алмады бу арага. Димәк, мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала намазны фарыз кылу өчен, фарызлыгын белдерү өчен Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үз хузурына күтәрде һәм шул урында үзенә якын вакытта фарыз икәнен белдерде. Һәм без беләбез, ул беренче вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм 50 намаз фарыз кылынган иде һәм ул инде бу фарызны, бу йөкне өстенә алып кире төшкәндә Муса алейһиссәлам белән күк катында чырашкач, Муса алейһиссәлам Аллаһ Тәаләгә кире кайт, сора, бу бик авыр булачак, өммәтең бу авырлыкны күтәрә алмый, моны хәтле намазны үти алмый дигәч, ул берничә тапкыр шулай кире борылып Аллаһ Тәаләгә менеп сорады һәм инде соңыннан Аллаһ Тәала 5 тапкыр калдырды намазны, 5 намаз итте көнгә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде шушы 5 намазны үзенә алып җиргә кире төште. Ләкин соңыннан Аллаһ Тәала белдерде, минем вәгъдәм хак диде. Намаз 5 кенә калса да, менә беренче 50 намазга күпме савап вәгъдә кылган булсам, 5 намазга да бәндә әгәр дә 5 вакыт намазын укып барса, шул 50 намаз савабы бирермен диде. Шулай ук намазның фарызлыгы Коръәндәге бик күп аятлар белән белдерелә.
Qur'onda namoz турында 82 oyat bor. Аның кайберсендә Аллаһ Тәала намазның фарызлыгы турында әйтә, кайберсендә намазның вакытлары турында әйтә, кайсында намазга бирелгән савап турында белдерә. Менә шундый намазга кагылышлы 80дән артык аят бар, мөселман кардәшләрем. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләре белән, үзенең сөннәте белән дә бик күп дәлилләр китерде. Шулай ук җир йөзендә тарихта булган bütün галимнәр дә, иң зур галимнәр дә бер генә монда каршылыкта юк, 5 вакыт намазның фарызлыгын кабул иттеләр. Шуңа күрә намазны инкар итү, намаз кирәк түгел, укымасан да була, яки пенсиягә чыккач кына укысам була, ниндидер намазга кагылышлы инкар итү була икән, бу кеше кафир була. Үзен мөселман дип санарга мөмкин, иманлы бәндәләрдән санарга мөмкин. Намазның фарызлыгын инкар итү бу күферлек, мөселман кардәшләрем, Алла сакласын. Әгәр дә инде иманлы кеше, мөселман кеше намазның фарызлыгын инкар итми, укыйсы бар икәнен таный, ләкин үзе укымыйча яши икән, бу бик зур гөнаһлы кеше була. Ислам законнары буенча бу кеше гөнаһлы, бик зур гөнаһлы булып санала. Һәм инде ислам законнары белән яшәгән җирлектә яшәсәң, безнең Абу Ханифа мәзһәбе буенча бу кешегә намаз укырга кушыла, таләп ителә. Тәүбә кылырга намаз укымаган өчен һәм дә намазын торгызырга таләп ителә. Без әйттек, мөселман кардәшләрем, Кур'анның бик күп аятлары безгә намазның фарызлыгын белдерә. Шундый аятларның берсендә Аллаһ Тәала әйтә: «Иннас-салата канат алал муъминина китабан мавқута» ди. Дөрестлектә ди, намаз мөселманнар өчен үзенең бер вакытында фарыз кылынды диде, билгеләнгән вакытында фарыз кылынды диде. Ягъни без беләбез, 5 вакыт намаз безнең өстә фарыз. Шулай ук ул намазларны үзе билгеләгән вакытында уку шулай ук фарыз, вакыты да фарыз. Шуңа күрә вакытында укылмаган намаз ул юкка чыга, юк, гөнаһлы буласың, аны бер ничек тә кире кайтарып булмый. Теге кайбер кешеләр җәмгыятьтә бар, менә кич белән җыеп укый 5-сендә бергә. Әлбәттә бу намаз түгел. Чөнки ул үз вакытында гына укылса, ул фарыз үтәлгән була. Әгәр дә вакыты белән үтәлү фарыз кылынмаган булса, 5 вакыт намазы гына фарыз булса, кич белән җыеп укыды 5 вакыт намаз, укылды намаз, bütün шартлары белән укыды. Димәк, кич белән 5 намазны җыеп укыганда да без намазны бит укыйбыз. 5 вакыт намазны укып чыктык. Фарыз кылынган намаз укылды асылда, ләкин аның вакыты үзе фарыз кылынды. Шуңа күрә вакытында укылмау сәбәпле бу намаз кабул ителми. Муса алейһиссаламга кагылышлы бер вакыйганы тәфсирләгәндә Кур'анда Аллаһ Тәала безгә әйтә, дөрестлектә ди, мин Аллаһ ди. Һәм миннән башка илаһи юк. Мине истә тоту өчен гыйбадәт кыл миңа һәм намазыңны укы диде Аллаһ Тәала. Ягъни дөрестән дә намаз да үзе гыйбадәт, ләкин монда Аллаһ Тәала әйтә, мине истә тотар өчен гыйбадәт кыл миңа диде. Һәм намазны укы дип намазны аерып әйтте. Biz үткән бер вагазларыбызда әйткән идек. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кыямәт көнендә бәндә Аллаһ Тәала тарафыннан 5 сорау бирелмичә җәннәткә яки җәһәннәмгә ирешми" диде. Һәм без беләбез, шул 5 сорауга һәр кеше, иманлы кеше кыямәт көнендә соралачак. Һәм безгә җавап бирергә туры киләчәк. Беренчесе намаз, икенчесе гомере турында, өченчесе яшьлек турында, дүртенчесе малы турында һәм бишенчесе гыйлем турында. Һәм икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бу турыда әйтте: "Кыямәт көнендә беренче бәндәдән соралачак нәрсә ул аның намазы" диде. Әгәр дә ул намазын bütün шартларын китереп, вакыт шартларын үтәп, шушы тормышында намазын укыган булса диде, ул кыямәт көнендә котылачак диде. Әгәр дә аның намазы кимчелекле булса, тиешле дәрәҗәгә җитмәгән, кимчелекләре бик күп, ул бик зур югалтуга дучар булачак диде. Ягъни газапка дучар булачак диде. Мөселман кардәшләрем, әгәр дә кешенең намазы юк икән, ул бу дөньяда намаз укымады икән, мөмин мөселман булган кеше, кыямәт көнне Аллаһ Тәала иң беренче намазы турында сорый, һәм намазы юк икән, калган гамәлләре аңа ярдәм итмәячәк. Аның гомерен дөрес үткәргән булса да, яшьлегендә гөнаһлар эшләмәгән булса, малында дөрес тоткан ди, гыйлем сынавында дөрес үткән, ләкин намазы юк икән, мөселман кардәшләрем, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, ул котылмаячак, ул газапка дучар булачак диде. Һәм Аллаһ Тәала әлбәттә безгә мәрхәмәтле зат. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә дәвам итеп әйтә: "Әгәр дә бәндә
тормышында намазны хаталар белән, кимчелекләр белән укыган булса, Аллаһ Тәала әйтерде: "Минем кулымның артында башка намазлар юк микән?" Ягъни фарыз намазлары Аллаһ Тәала турында хисап кыла. Безнең соралачак соравыбыз ул фарыз намазлар турында. Ләкин кайбер вакытта намаз укыганда, мәсәлән, ачу белән укый башлаган, ниндидер күңелен борчылган иде, син намаз турында уйламыйча кимчелекле укыдың, тәһаратыңны тиешле дәрәҗәдә алмадың, анда вакытын соңгы мизгелдә укыдың, кимчелекләре бик күп булса, хаталары булса, кабул итми Аллаһ Тәала фарыз намазлар. Ләкин Аллаһ Тәала мәрхәмәтле, Аллаһ Тәала әйтәчәк: "Моның намазлары җитми, карагыз әле, моның башка намазлары юкмы?" Шунда Аллаһ Тәала сөннәт намазлардан кабул булынган намазларны белән безнең кабул ителмәгән фарыз намазларны тутырачак. Әгәр дә инде сөннәт намазлар белән сөннәт намазлары да бетсә, Аллаһ Тәала безнең нәфил намазларын белән фарыз намазларыбызның кимчелеген тутырачак. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадистә дәвам итеп әйтте: "Һәм бәндәнең кимчелекләре намазда булган, кулның кимчелекләре аның башка кабул булган намазлары белән капланачак һәм башка гыйбадәтләр белән кабул ителәчәк" диде. Димәк, мөселман кардәшләрем, мин мөселман дигән кеше бүген безнең кемлегенә сорасаң да, татар кешесе син мөселманмы дисәм, мөселман ди. Ну без шуны аңларга тиешбез. Кемдә кем үзен мөселман дип саный икән, ул намаз укырга тиеш. Әгәр дә кешенең тормышында намазы юк икән, нәрсәгә яшисең син бу дөньяда? Синең яшәвеңнең мәгънәсе юк. Син яратылдың Аллаһ Тәала тарафыннан гыйбадәт кылыр өчен, һәм без әйттек, асылда намаз укыр өчен яраттык. Әгәр дә синең бүген намазың юк икән, димәк син мәгънәсез бер кеше булып бу дөньяда яшисең. Һәм кешеләр үзен тынычландыра, шайтан аларга әйтеп тора, кешеләр кабул итә: "Тукта инде, әле нинди намаз, балаларымны үстерәсем бар, менә пенсиягә чыгыйм, менә эшемдә күп, кайчан намаз укыйм", дип төрле сәбәпләр әйтә. Менә булыр, пенсиягә чыгарсың, шуннан соң намазны торгызам, мин мөселман ди. Мөселман кардәшләрем, әле беребез дә пенсиягә чыгамы, чыкмыймы, монысы билгеле түгел. Анда яки тукта, менә стажны җыеп бетерәсе бар, эшләп бетерәсе бар, үй саласым бар, балаларымны укытасым бар дип төрле сәбәпләр табалар. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала бу сәбәпләрне кабул итми. Әгәр дә сез намаз укыр өчен без яратыла турып, Аллаһның ризалыгы намаз аша гына, намаз уку аша гына Аллаһның ризалыгына ирешеп була. Һәм син шушы Аллаһ Тәала тарафыннан фарыз кылынган төп гыйбадәтебезне кырыйга куеп, туктале, нинди намаз, минем бит әле менә бу эшләрем мөһим дип, үзебезгә илаһи итеп шушы дөньяви нәрсәләрне алсак, без харап булдык, мөселман кардәшләрем. Без мөшрикләрдән булабыз. Һәм инде үлеп китсәң, намазсыз сиңа беркем дә ярдәм итә алмый. Намазыңны калдыра, тырышкан балаларын да урнаштырырга берсе дә ярдәм итә алмый. Синең җыеп калган байлыкларын да, салган өйләрен дә, алган машиналарын да, ирешкән дәрәҗәләрен дә Аллаһ Тәала карамый. Файда бирмәячәк, мөселман кардәшләрем, алданмыйк. Бер нәрсәгә карамыйча иң беренче тормышыбызда намазыбызны торгызып куйык. Әнә шуның арасында, намазларыбыз арасында тормышыбызның башка хаҗәтләрен үтик. Киресенчә булырга тиеш түгел. Кайбер кешеләр намазны торгыза һәм аларны тормышындагы үзенең башка гамәлләре арасына буш вакытларга тутыра. Реклама арасында, кино арасында, башка вакытта, анда ниндидер тәнәфестә, ашык-пышык намаз уку. Бу дөрес түгел, әле торгызгач та бу дөрес түгел, мөселман кардәшләрем. Без иң беренче кимчелексез 5 вакыт намазыбызны торгызырга тиеш. Аннан соң инде кимчелек булса да, без аңа карамыйча, менә шул намаз белән намазлар арасындагы вакытларыбызда башка тормыштагы эшләребезне кылырга тиеш булабыз. Намаз безнең тормышыбыздагы иң мөһим эшебез, мөселман кардәшләрем. Намаз ул Аллаһ Тәаләгә омтылу. Ул Аллаһ Тәаләгә якынаю. Шулай ук намаз ул Аллаһ Тәаләгә мөрәҗәгать итү. Намаз ул Аллаһ Тәаләгә иң якын вакыт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә белдерде, бәндәнең Аллаһ Тәаләгә иң якын вакыты диде, маңгай белән сәҗдә вакытында диде. Шулай ук намаз ул көнгә 5 тапкыр Аллаһ Тәаләне зикр кылу. Ул зикрнең бер төрү һәм иң бөек, иң хәерле зикр. Чөнки намаз эчендә зикрләрнең бик күп төрләре бар. Коръан укып зикр кылу, башка Аллаһ Тәаләнең үзе белдергән рәвештә сүзләр белән зикр кылу, Аллаһ Тәаләгә якын булу хәрәкәтләр белән зикр кылу. Шуңа күрә намаз Аллаһ Тәаләне 5 вакыт иң камил рәвештә зикр кылу. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, намаз укыганда аерым бер күңелнең халәте булырга тиеш. Күңелебезне шул дәрәҗәгә җиткереп, шул халәткә Аллаһ Тәалә тараф иткән хушук халәтенә җиткереп, без намазыбызны укырга тиеш. 2 халәтенә игътибар итәргә кирәк. Тышкы
Шартлары бөтенесе үтәлергә тиеш. Вакыты, тәртибе, уку рәвеше, сүзләре бөтенесе, Коръән аятлары дөрес укылып, бөтен зикрләре дөрес итеп әйтелеп, кимчелексез һәм иң мөһиме намазның кабул булсын өчен ички халәте. Ул хушук белән укылырга тиеш, мөселман кардәшләрем. Хушук халәтен аңлату өчен бу бик күп нәрсәдән тора. Иң беренче дәрәҗәдә ул, мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләдән курку хисе булырга тиеш күңелдә. Ягъни син намаз укыганда шул хәл игътибарлы, Аллаһ Тәгалә кабул итәр микән бу намазымны, кабул итмәс микән? Һәм шул хис белән укыганда син һәрбер хәрәкәтне игътибар белән башкарасың. Аллаһ Тәгаләне уйлап, Аллаһ Тәгалә күреп торган шикелле син бөтен нишкәлекләренә игътибар итеп, бөтен сүзләрен ашыкмыйча, җиренә җиткереп укыйсың, зикрләрне ихластан күңел белән, сүзләрен күңелдән үткәреп әйтәсең. Һәм куркасың, Аллаһ Тәгалә кабул кылыр микән, юк микән? Аллаһ Тәгалә кабул кылса ярар иде дип, менә шушы халәт, менә бу хушук халәте була. Намаз эчендә син күңелең белән, җаның белән, йөрәгең белән Аллаһ Тәгалә белән бәйләнәсең. Син шушы бәйлелекне тоясың. Аллаһ Тәгалә Коръәндә хакыйкый мөэминнәрнең сыйфатын белдерде бер аятта. Һәм шушы сыйфатка ия кешеләр Аллаһ Тәгаләнең газабыннан котыла диде. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кад афлахал муъминуна аллазина хум фи салатихим хашиун" ди. Дөрестлектә ди, Аллаһ Тәгалә котылдылар шундый мөэминнәр ди, кемнәр намазларын хушук белән укыдылар ди. Мөселман кардәшләрем, монда Аллаһ Тәгалә әйтмәде, котылдылар шул мөэминнәр, мөселманнар, кемнәр намазларын укыдылар дип. Намаз укуына түгел, кемнәр намазларын хушук белән укыдылар ди. Әле безнең кемнәрдер бөтенләй намаз укымыйча Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешүне өмет итә. Бу мөмкин түгел. Монда Аллаһ Тәгалә куйды, намаз укуына түгел, котылдылар шул мөэминнәр, кемнәр намазларын укыдылар хушук белән ди. Менә шушы ички шартын үтәп. Димәк, менә бу хушук белән уку намазыбызның бер шарты икән. Без кайбер вакытта тышкы шартларына игътибар итәбез. Анда тәһарәт алдык, киемнәребез, намазлык, кыйбла, сүзләрен өйрәндек. Бу гына түгел икән, мөселман кардәшләрем. Мондый намаз гына безне Аллаһ Тәгаләнең газабыннан котылуга китерми икән. Аның тагын бер шарты бар икән, ички шарты, монсы тыштан карап торганда күренми, яны мөселман кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә әйтте, хушук белән укулар гына ди. Димәк, хушук белән уку, шушы күңелне, шу хушук халәтендә тоту, бу намазның нигезе. Бу намазның җаны, бу кешенең иманының күрсәткече. Бу нәрсә дигән сүз, син шушы Аллаһ каршында шул халәттә басып торасың, дөньяны оныттың. Дөньяда Аллаһ хәбәр дип намазга керешкәннән соң, сәлам биргәнче ике арада синең дөньявының бер генә проблемасы сине кызыксындырмый. Дөнья синең өчен юкка чыкты. Син фақат Аллаһ ризалыгы турында гына уйлыйсың, шушы гыйбадәтем белән, намазым белән Аллаһның ризалыгына ирешү, шушы намазым кабул булса дип укыйсың, башка бер нәрсә сине кызыксындырмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бу турыда безгә белдерде, киңәш бирде. Һәрбер намазыңны шулай итеп укы диде. Бу синең тормышында соңгы намаз дип укы диде. Димәк, без һәрбер намазны укыганда, дөрестән дә без белмибез икенче намазга хәл яшибезме, юкмы? Безнең иң соңгы Аллаһ каршындагы дәрәҗәбезне билгели торган нәрсә ул соңгы намазыбыз була, соңгы гыйбадәтебез. Иманыбызның иң югары дәрәҗәсен күрсәтүче нәрсә ул соңгы намаз була. Шуңа күрә без шулай укырга тиешбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, һәр намазны соңгы намаз итеп укы диде. Без кайбер вакытта өйлә намазларында, икенде намазларында ашыгабыз. Тукта, эшем бар, тиз генә укып алыйм да фарызын гына дип, фарызларын укыйбыз, ашык-пошык укыйбыз. Менә кич белән иркенләп кайткач укырмын дип. Юк, мөселман кардәшләрем, һәр намазны кимчелексез, бөтен шартларын үтәп, тырышып, соңгы намазымны укыйм дип укырга тиеш булабыз икән. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыл диде. Ягъни намазыңны укы, аны күргән кебек. Беренче күрсәтмә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әгәр дә син үзеңне шул дәрәҗәгә җиткерәсең, Аллаһ Тәгаләне күргән кебек, менә ул синең каршында тора һәм синең аның каршында намаз укыйсың. Менә шундый дәрәҗәгә күңеленне җиткерергә кирәк, шуны тоярга кирәк, Аллаһны күрәм дип белеп. Инде бу дәрәҗәгә җиткерә алмыйсың икән әле, ирешмәгәнсең. Ул вакытта шулай дип укырга кирәк, мин аны күрә алмыйм, ягъни ул дәрәҗәгә була алмыйсың, ләкин ул мине күреп тора дип. Мәсәлән, бит мөселман кардәшләрем, кибеткә кирип йөрисең, карыйсың, видеокамера юк, бер төрле йөрисең. Әгәр дә икенче кибеткә кирдең, видеокамералар бар, син анда бөтенләй икенче рәвештә бу кибеттә йөрисең.
Әхлак әдәбеңә игътибар итәсен, беләсен, кемдер сине карап тора. Анда борынында кирәкмәгән җирендә кашымыйсың, борынында сеңгермисең, үзеңне дә бик әдәпле тотасың. Менә монда инде без намазда шулай булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләне күрмәсәк тә, ул безне күреп тора бу намазны. Һәм менә шушы үзебезне халәткә китереп, намазыбызны хушук белән укырга тиеш булабыз. Мөселман кардәшләрем, инде менә намаз бер яктан күргәнебезчә иң зур фарыз. Иң төп эшебез дип кабул итик шуны тормышта. Моннан да төп эш юк. Әгәр дә сез 5 вакыт намазны укымыйсыз икән, нинди генә дәрәҗәгә ирешкән булсаң да, нинди генә байлыкка, тормыш шартларына бөтен нәрсәне тәртиптә, башка эшләрне җиткергәнсең икән, син мәгънәсез яшисең барбыр. Чөнки син намазны торгызмагансың. Кешеләр күзлегеннән караганда яки үзенең күз алдында син тормышың бик мәгънәле, дөрес барган шикелле булса да, бу ялгышу мөселман кардәшләрем. Шуны исән вакытыбызда, бу дөньяда аңласак иде. Үлем якабыздан килеп тоткач кына түгел. Аннан соң бик үкенерсең, артка борылып карагач, мизгелдә Аллаһ Тәгалә бөтен тормышыңны күз алдына үткәргәч, артка борылып карагач бик үкенерсең. Бу мәгънәсез эшләр булганмын икән. Мин гомремне шуңа багышлаганмын икән. Бу кирәк түгел икән дип, анда инде үзеңә ярдәм итә алмыйсың. Менә шушы әле исән вакытыбызда, сәламәт вакытыбызда хаталарыбызны тормыштагы аңлап, намазыбызның мөһимлеген аңлап, намазларыбызны кимчелексез укып барырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә Коръәндә намазның тагын бер фазилатын белдерде. Яра намаз укыдык, Аллаһның ризалыгына ирештек, төп гыйбадәтебезне башкардык, иң зур савапка намаз белән ирешәсен. Әле аның тагын бик зур фазилатлары бар икән безнең өчен. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, 5 вакыт намаз кешене начар фәхиш эштән тыя диде. Кайбер вакытта шундый сорау турырга мөмкин. Карыйлар, кеше менә 5 вакыт намазында укып бара. Ләкин ул башка кешеләрдән аерылмый, гунахта эшли, әхлак әдәбидә әлләнсә аерылып тормый, бер нәрсә белән аерылмый, үзе намаз укый, 5 вакыт намазда да күренә. Асылда Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтте, кеше намазын укып бара икән, намаз аны үзе теләсә дә, теләмәсә дә начар фәхиштән тыя. Һәм моны намазын торгызган кешеләр аңлый. Менә кайчан үзенең иманы да бирисен, анда мәчетләргә барып, гыйлем алып бирелә, әле намаз укымый, уразасын торгызды, башка гыйбадәтләрне кыла, садакалар бирә, тормышка бу тәэсир итми. Менә кайчан намазыңны торгызасың, 5 вакыт намазын укый бара башлыйсың, син бөтенләй икенче кеше буласың, чөнки менә шунда гына синең динең барлыкка килә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ул диннең терәге диде. Һәм галимнәр әйтте, кем намазны торгыза, ул динне торгыза. Кем намазны тарката, намазны бетерә, ул динне тарката диде. Бу шәхси кешенең үзенә дә кагыла. Ягъни һәр кеше намазын торгызмый, намазын торгызгач кына ул диндар була, ул дини була, аның дине бар дип әйтергә була. Һәм инде җәмәгатьтә дә татар халкы бөтенесе мөселман ди. Бүген көндә әле татар халкының дине юк, чөнки намаз бик сирәк күренеш. Намаз әле торгызылмады. Менә кайчан безнең халык намазын торгыза тормышта, шунда без динебезне торгызган булабыз. Әле без мәчетләр салабыз, намазлар, ниндер бәйрәмнәр иштирабыз, юк безнең динебез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям менә намазны диннең терәге диде. Һәм галимнәрнең сүзе дә шулай, кешеләр кайчан намазны торгызса, җәмгыять буларак та, аларның дине шул вакытта гына булды. Кем намазны торгызмады, намазны тарката, ягъни ул намаз укымый, шул сәбәпле ул әле динне таркатучылардан була. Чөнки ул намаз укымаган кеше башка кешегә әйтә, ярар, башка шундый кеше икеләнгән кешеләргә дә әйтә, тукта, пенсиягә чыккач өлгеребез әле, ул күңелендә тынычлык табырга тели, шундый сүзләр әйтә кешеләргә, динне әле булмыйча, әле балаларын үстерәсе бар, каймыдан намаз укыйсың ди, башка кеше шуның сүзенә ияреп, ул да намазын укымый. Димәк, әле ул үзе генә намазын торгызмаучылардан булмый, башка кешеләргә дә торгызу алдында киртә булып тора. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бундый зур хаталарны тормышыбызда эшләмик. Инде монда нәрсә була? Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылды, кеше намаз укый икән, намазын торгызса, ул аны начар фәхишләрдән тыя диде. Менә әгәр дә инде намазын торгызганнан соң кеше үзгәрә башлый. Аның сөйләшү үзгәрә. Махсус моның белән шөгыльләнмисең. Синең телләрендә яхшы сүзләр, начар сүзләр белән сөйләшкән булса, ул да онытыла, гамәлләрен яхшыра, әхлак әдәбен яхшыра, бөтен нәрсәне яхшыра, динең яхшыра. Димәк, әгәр дә кем бу тәэсирне күрми икән, без ул кешедә күрмибез икән, монда намазның гаебе юк, мөселман кардәшләрем. Димәк, бу кешенең намазы кимчелекле. Тышкы ягы бардыр бәлкем, 5 вакыт намазны укый, димәк, аның хушугы юк. Ичке шартын үтәми. Шуңа күрә намаз аңа тәэсир ясамый. Ул аны начар фәхишләрдән тыймый. Чөнки кеше ниндидер зур гөнаһлар эшли икән, башка гөнаһлар бар икән, ниндидер харамга керә икән, белеп торыгыз, димәк, аның намазында кимчелек бар. 5 вакыт намазын камил укып барган, намазын хушук белән укып барган кешене бу гамәли тормышта булмый. Чөнки ул аны үзеннән үзе паклый, чист тарта.
Һәм икенче ягы да бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Намаз диде, әгәр дә ул кешене начар һәм фәхиш начар эштән тыймаса диде, ул аңа Аллаһның ачуыннан башка бер нәрсәне китерми диде. Нинди куркыныч сүзләр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйтте. Мөселман кардәшләрем, бер яктан намаз безне начар фәхиштән тыярга тиеш икән. Димәк, без намазыбызны торгызып та, менә шушы намазыбыз кабул булмый, ички халаты юк, хушугы юк икән. Шундый намазлар белән без тормышыбызда яшәүне дәвам итәбез икән. Мөселман кардәшләрем, икенче ягы бар, мондый намаз ди. Кешегә Аллаһның ачуыннан башка бер нәрсә дә китерми ди. Димәк, Алла сакласын, әгәр дә намазларыбызда мондый даим, мондый кимчелектә яшибез икән, димәк, безнең бөтен тормышыбыз, яшәешебез Аллаһның ачуы астына керә. Бу бик куркыныч. Аллаһның ачуы астына кердеме, димәк, Аллаһның ризалыгы юк, Аллаһның ярдәме юк, бер нәрсә юк Аллаһ Тәгалә сиңа. Димәк, мөселман кардәшләребез, безнең иманыбызны арттыра, безнең динебезне камилләштерә, безнең рухи һәм тышкы яктан югарылыкка күтәрә, фақат шул намаз гына кайсы ички халаты белән, хушук белән укылды. Һәм мөселман кардәшләрем, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, сахабалар һәм тарихта булган изге бәндәләр, бик күп галимнәребез менә намазларны шул халәттә укыды. Ягъни алар намазны иң соңгы намаз шикелле укый алды, шул дәрәҗәгә күтәрде үзләренең намазларын. Сәйид бин Муаз шикелле изге бәндәбез әйтте, әгәр дә ди, минем намаз укыганда ди, миңа ят уйлар, фикерләр керсә ди, мин ул намазны гел яңадан укыйдыр идем ди. Муслим ибн Ясар дигән шәхес намазны шулай укыган, бер вакыт ул намаз укып торганда мәчет җимерелгән, мәчетнең стеналары җимерелеп төшкән, ул аны күргән, кайчан намазын тәмам кылган, шул вакытта гына күреп алган, якын тирәдә бергә намаз укый башлаган бер кеше калмаган, мәчетнең стеналары җимерек. Менә ул нинди халат хушук. Хакыйкый хушук халатына килү, ягъни тышта, менә бу намаздан тышта, дөньяда нәрсә булса да син аны сизмисең дә, күрмисең дә. Һәм сугыш вакытында да шундый вакыйгаларны беләбез. Сахабаларга ук кадала, тирән итеп кергән ук кадалган була, һәм инде кеше ул вакытта инде алан ишетүдә юк, бернинди медицина чаралары да юк, кырда ук кадалган тартып алырга кирәк, моны кеше күтәрә алмый. Һәм сахабалар шундый сүз әйткәннәр, хәзер ашыкма, мин 2 рәкъгат намазга кирим, намаз эчендә син аны тартып ал дигәннәр. Һәм алар намаз укый башлаганнар, күңелләр белән шундый халәткә килгәннәр, алар ук кадалдыны, тартып алдыны, алар аны сизмәгәннәр. Әлбәттә, безгә моны күңелебез белән аңлавы кыен. Менә буларны без аны күз алды алмыйбыз. Ничек була ул? Ничек шундый намаз була? Чөнки без әле моннан бик ерак торабыз, мөселман кардәшләрем. Димәк, мөселман кардәшләрем, без бу дөньяга килдек гыйбадәт кылыр өчен. Без бу дөньяга килдек намаз укыр өчен. Намазларыбызны тәртипкә китерик. Һәр намазларыбызны ихтибар белән, bütün шартларын, ички тышкы шартларын хушук халатына күңелләребез белән җитеп, дөрес итеп, соңгы намазларыбыз итеп хис итеп укыйк. Намазларыбызда башка уйлар кертеп, ашыгып, ниндидер дөньяви нәрсәләр турында уйлап, Аллаһ белән бәйләнгән җипләребезне üzмик. Менә шайтан безгә әлбәттә шушы дөньяви уйларны кертә. Кайчан син намаз эчендә башка уйларга юл куясың, менә шул вакытта ул безнең Аллаһ белән ике арага шушы уйлар киртә була һәм Аллаһ белән бәйләгән җипләрне, күңел халатларын üzеп куя. Һәм кемнәр әле намазларын торгызмады? Мөселман кардәшләрем, әйдәгез тырышыйк. Намазны торгызмыйча мөселман булып булмый. Намазсыз бу дөньядан китүдән дә начар нәрсә була алмый кешегә. Намаз укымыйча мөселман булып булмый берничек тә. Һәм ачыктан ачык белик, бу без намазларыбызны ташлап, гыйбадәтләребезне ташлап, ашыккан, онтылган дөньяда да бәхеткә ирешеп булмый намазсыз. Димәк, бу дөньяда да бәхетле булырга, ниндидер максатларыбызга җиңеллек белән ирешергә теләсәк, кыямәттә дә Аллаһның ризалыгына, рәхмәтенә, ярдәменә ирешүне өмет итсәк, мөселман кардәшләрем, гыйбадәт кылучылардан булыйк, гыйбадәтләребезгә кимчелек китермик һәм иң беренче чиратта 5 вакыт намазыбызны төгәл укыйк.